بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب. Һәр очрак язмышның серле бер уены булса да, ул юктан гына барлыкка килми. Әгәр аның табигый агышына комачаулык итмәсәң, барысы да бик җайлы хәл ителә. Бу юлы да шулай булды. Кукмара районына оештырылган гади генә командировкам вакытында мин искиткеч кешеләр белән таныштым. Ике бер туган Гафият һәм Галимулла Гарифуллин бар иде дип сөйләделәр. Икесе дә колхоз председателе булганнар. 60 елларда халык аларны үзе сайлап куйган. Хәер, барысын да тәртип белән баштан ук сөйлим әле. Кукмара районы Татарстанның төньягында Киров өлкәсе белән чиктәш урнашкан. Анда 50 меңнән артык татарлар, удмуртлар, урыслар, марилар яши. Нигездә авыл хуҗалыгы белән шөгыльләнәләр. Кукмара үзе агач һәм йон белән кәсеп итүче кустарлар поселогы. Киез аяк киемнәре фабрикасы, мех эшкәртүчеләр, сәүдәгәрләр һәм осталар районның данын еракларга таратканнар. Биек өйләрне күргәч, бер үк вакытта сугыш чукмары һәм мөлаем йөзле яшьләрне очраткач, монда халыкның мул тормышта яшәвен аңлыйсың. Юллар төзек, каралтылар нык, һәр өйдә диярлек җиңел автомобиль, йөк КАМАЗлары да җитәрлек. Үз товарларын күтәргән 40 тартмачылар өйләргә почта ташучылардан да ешрак кереп йөриләр. Авыл кибетләре сникерслар белән тулы. Табигатьтә яз, тормыш яңара. Сирәк булса да, үз фермерлары да күренә башлаган. Минем исемем Илдус Галимулла улы Гарифуллин. Мин шушы районда тудым, шушында үстем. Биография һәр кешенең кебек гади инде. Мәктәпне тәмамладым, мәктәптән соң авыл хуҗалыгы институтын тәмамладым, инженер булдым. Инженер булып эшли башладым. Аннан соң колхозда партия оешма секретаре булып эшләргә туры килде бераз. Аннан соң колхозда председатель булып эшләдем 4 ел. Шуннан соң бүтән сәбәпләр белән инде ул эштән киттем. Һәм менә уйлагач инде, авыл хуҗалыгы кешесе булгач, безнең нәселдән килгән инде, авылга береккән кешеләр булгач, уйладым, барыбер җирдән аерылып бетеп булмый, шушы ук фермер җирен алып барырга дип. Аңламаган кеше фермер, колхозчы сүзләренең аермасын белеп тә бетерми. Трактор сөрә, комбайн ура, сыерны кул белән саусаң яхшырак. Аңа үзе туендырырга тиешле дәүләт кешеләре белән авыл эшчәннәре арасындагы каршылыкны күз алдына китерүе дә авыр. Туендырырга, бушлай диярлек туендырырга. Рәсәй тарихындагы крестьян сугышларының төп сәбәбе дә шунда түгел микән? Авыл мужигы дөреслек эзли, ләкин таба аламы? Суы чыгачак. Уже шыта башлаган. Менә үсентеләре монда. Алар белән расчет ясыйбыз инде. Менә елга бер тапкыр расчет ясыйбыз. Көз көне урожайны алып, теге реализовать иткәннән соң. Озакка сузылган коры көннәрдән соң яңгыр явып узгач, минем танышымның күңеле күтәрелде. Уңышка өмет итәргә була дигән сүз. Ләкин ул үзенең фермерлык эшенең ничек баруы турында сөйләргә теләмәде. Нократ елгасының аръягына чыгып керергә чакырды. Бергәләп киттек. А помогать, помогать, помогать. Трактора, все, лошади дают, все. Да. Там тоже свиньи, да, были? Нет, там телята были. И что у нас? Колхозно. Лев Толстой җирдән шәхси милек ясауга каршы булган. Берәүләрнең җиргә хуҗа булып, икенчеләрнең аларның колы булуын ул иң зур гаделсезлек дип санаган. Җир күмәк милек дигән ул. Заманның иң күренекле реформаторы Петр Столыпин исә башкачарак фикердә торган. Җиргә хосусый милек булмаса, крестьян колга әйләнәчәк. Рәсәй беркайчан да байый алмаячак дип исәпләгән ди. Капма-каршы фикерләрнең классик үрнәге бу. Барин-то наказывал за пьянку? И заработали, вот-вот. Барин-то наказывал. А сейчас председатель разве не может наказать? Какой председатель? Вот у нас сейчас нового поставили, так может накажешь. А вот говорят, каждый год новый председатель приходит, так ведь? А? Ну не каждый год хоть. Сколько годов вот сказал, он работал год, три месяца. Вот Рогожкин ушел вот на пенсию. Рогожкин вот долго работал, много годов. Он не наш был, Мария Мамут. Наших деревенских народу мало стало. А тут все приезжие. Приезжие, он сегодня ночь пожил, завтра уехал. А основное население это здесь русские уже осели. С какого времени? Вы не вспомните? Да, но это русский народ-то вот. Вот здесь, говорят, были вот раньше давно татарки. Ага. Татарская была. А потом вот, ну какой там барин приехал, кто его знает. Вот тут построил он там у нас хутор есть, лесочки, барский. Вот он приехал и русского народа всякого навез. Вот туда. А куда татары делись? Не, вот у нас через 2 километра вон татары. Ушли в другую там, деревню? Дальше все видят татарии там. Ага. Киров өлкәсенең Иске Борис авылында күпне күргән Степанида әбидән дә өлкәнрәк кеше юктыр. Бүген аның шатлыгы зур. Оныгы ярдәм итәргә дип хатынын ияртеп шәһәрдән кайткан. Әбинең кышка җитәрлек бәрәңгесе булачак. Рәхмәт аларга. Молодежь берется за землю. Фермеры не идут, хотят быть единоличниками. У нас есть такие? Вот один только что у нас. А, один только, да? Он на все село? Он русский, так он что, он только для себя еще? Как только для себя? Он, наверное, колхозу помогает, или колхоз ему помогает? Не знаю, не знаю, как они тут помогают. Молодежь, все они. Гаделсезлек күренеп тора. Берәү әфәнде, унау хезмәтче. Ләкин тулы гаделлек оҗмахта гына була диләр. Чынлыкта крестьян шәхси милекче булырга тиеш. Колхозда тынычрак, анда күмәчнең бер телеме синеке. Фермерның бәхете исә үзеннән генә тора. Мин хуҗа икән, үз күмәчемдә булырга тиеш дип саный ул. әтинең бабасы Гыйззәтулла бабай икенче гильдия купец, шактый бай кеше булган. Аның икмәк төягән баржалары Идел һәм Нократ дулкыннарында чайкалган. Яр буйларындагы келәтләр әле хәзер дә саклана. Минем бабай яшәгән 500 йортлы Мәмәшир авылында ике мәчет, мәктәп, шифаханә эшләгән. Укытучылар һәм табиблар хөрмәтле кешеләрдән саналган. Андый авыллар аз булмаган. Ялкау гына хәерче була, диләр. Акыл белән, намус белән, закон нигезендә яши белергә кирәк. Әти дә тарихны белә һәм ярата иде. Үзенең бабалары турында күп сөйләде ул. Хакимнәр ил белән идарә итә, халык илне саклый дия торган иде. Ә Кукмара районында йортларны гына түгел, мунчаларны да зур һәм иркен итеп салалар. Кайчакта безне районда фермер хуҗалыклары аз булган өчен тәнкыйть итәләр. Җир бирәбез, колхоздан чыгып эшлисең килсә, рәхим ит. Монда бернинди каршылык та юк. Ләкин сез колхозчыдан сорагыз, ризамы ул моңа? Һәм ни өчен риза түгел? Реформа үзәктән ерак урыннарга да килеп җитте. Авыл кешесе колхоз тирәсендә ныграк тупланды. Хәзер колхоздан аерыласы килми. Курка, сак кылана. Күрәсең, Нократ аръягындагы күршеләрнең таралып бетүен, авылларның бушап калуын күзәткән дә, ничек болай була соң әле бу дип уйланган. Колхозның җебен җепкә таркатуы кыен түгел ул, ә менә аның урынына яңасын оештырып кара син. Эх, бөек Рәсәй, хәсрәтле Рәсәй! Указлар белән генә түбә тишеген каплап булмый шул, күңел күзе кирәк. Безнең менә район турында килгәндә инде фермерлар сездә әз дип, шундый критик яктан әзрәк эләгәбез без. Ну, фермерларның без теләгән кешеләрнең теләген бетерү нәтиҗәсендә түгел ул. Аерылып чыгарга теләүчеләр әз. Моның төп сәбәбе, мин уйлаганча, районда бүген эш авыл хуҗалыгында ярыйсы гына бара. Ул безнең бүген максат терлекчелек или үсемчелек продукциясе гына җитештерү түгел. Шул вакытта авылда хуҗалыкта булган, авылда булган шунда яшәгән кешеләрнең социаль мәсьәләләрен хәл итү. Ул мәсьәлә ярыйсы гына баргач, аерылып чыгып, нәрсәдер эшләргә теләүчеләр алай күп түгел. Төп менә фермерларның әз булуы безнең районда мин төп сәбәбен шул дим. Хорошо стоят язы. Тагы да рәсеме белән язганнар. Багышлана, Гарифулла улына багышлана дигән. Аны укысы түгел бит инде, күп бит монда. Менә монысы автобиографиясе инде башыннан башлап киткән. Ничәнче елларны укыган, барысын да язганнар инде. Кайчан радиолар кертелгән, ниләр. Юкның югы иде бит без килгәндә. Менә хәзер 66 ел хезмәт батырлыгы өчен дигән медаль белән бүләкләнгән инде. Әле алар бүләкләр түгел. Кичен без Илдус, Васил һәм аларның әниләре белән өйләрендә чәй эчеп утырдык. Мәдинә апа без иртә белән зиратта очраткан хатын булып чыкты. Очраклылык дисезме? Бәлки шулайдыр. Иртәгәсен элек Гарифуллиннар яшәгән Уразай авылында туганнар әтиләр рухына дога кылырга җыелыштылар. Кәфнә я гани сад дип дога кылып озатып калды Мәдинә апа. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Кәф һә я гайн сад. Кем килсә дә балаларым чыгып киттеме, кем чыгып киткәндә дә Лә бисмиллахир-рахманир-рахим. Лә илаһа иллаллаһ хәйрил халас Мөхәммәд Расулуллаһ я хизрил яс дип калам мин. Менә балалар үстердем, картымны эшләттем, Аллага шөкер, догалар ниләр белән, теләкләр белән. Аллаһ Тәгалә кушып шулай гомер иттек инде. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Кәф һә я гайн сад. Кем килсә дә балаларым чыгып киттеме, кем чыгып киткәндә дә Лә бисмиллахир-рахманир-рахим. Лә илаһа иллаллаһ хәйрил халас Мөхәммәд Расулуллаһ я хизрил яс дип калам мин. Менә балалар үстердем, картымны эшләттем, Аллага шөкер, догалар ниләр белән, теләкләр белән. Аллаһ Тәгалә кушып шулай гомер иттек инде. иде. Җир яз аенда тугангамы инде, без үзебез аның туган көнендә кавыштык, аның белән таныштык. Шулай булгангамы, яз чәчәкләрен кырга чыгып китәр иде дә, беренче матур чәчәкләрне миңа өзеп кайтыр иде ул. Нинди матур чәчәкләр күрә, рәхмәт яугыры. Менә шундый май көннәренең берсендә без Уразай авылына килеп төштек. Яшь председатель Галимулла, мин, ике сабый, бер-ике төенчек, бар мөлкәтебез шул. Яңа җир ничек кабул итәр? Кешеләр ничек карар? Яшь идек әле. Кешеләрдән начарлык күргәнебез булмаганга, алардан да курыкмадык. Колхозны күтәрүебезгә, тормышны рәтләвебезгә ышана идек. Мин ул чакта яшьлекнең мәңгелек түгел икәнен генә аңламый идем. Ә Галимулла белән безнең иң бәхетле елларыбыз булган. Тормышыгызны игелек белән башлыйсыгыз килсә, үзегезгә яңа йорт салыгыз, җиләк-җимеш бакчасы да тергезегез, диделәр безгә кешеләр. Уза икән шулай, ну, китеп бара икән ул, ахырында китәсе икән бит әле менә. Шушы иң бәхетле чорыбыз менә шушында үтте. Минем балаларым да тегендә туып кына кистеләр дә, монда үз иттеләр инде. Монда үстеләр бит алар. Әти эшкә бик иртә йөри иде. Без гадәттә кичә энекәш белән ул вакытта торырга җитешмибез. Ул инде китешли. Безнең янга үтешли. Безнең колак артларыннан кытыклап уятырга тырышып китә инде. Аның гадәтенә кергән иде. Иртән бер кат колхозның эшләрен башкарып чыккач инде, бер кат йөреп чыккач, нәрәт биргәч, кайтып, монда семьяга кайтып, яңадан бер кат чәй эчеп китәргә, чөнки иртән үк чыгып киткәндә ул моңа җитешми дә инде күп вакытта. Ул кайтышка әни безнең еш кына инде тәмле-томлы әйберләрне әзерләп куя, аның исе инде өйгә таралган була. Шул вакытта инде җыелып без өстәл астында, өстәл артында бергәләп чәй эчәбез. Әти эшкә чыгып китәбез, өйдәге эшләр белән әнигә булышырга дип калабыз инде. Ә кичкә кайтканын инде ул ничек иртә чыгып китә, шулай ук соң кайта инде. Ә менә монда кораб нинди көймә булган инде ул? Әйе. Карыйк әле. Соң кайта, без бала-чага кызыксынучан, тырышабыз үзебезчә нәрсәдер ясарга, һөнәрләргә. Үзебезгә күрә гараж бар, гараж янында бөтен инструментлар һәм башкасы. Ясы әле хәтеремдә, ул заманда ясаганым самолет планеры. Хәзер ул монда сакланмады, но менә сакланганы бар монда ул вакыттан инде. Шушының ише нәрсәләр белән ул кайткач ул булышып, өйрәтеп. Ә бу кая килеп чыкты кораб? Кораб бит монда су да юк ие. Анысына әйтә башласаң инде әйтергә кирәк болай дип. Әти үзе бер буенда, Нократ буенда үскән кеше инде, бала чаганы шунда үткән. Ул суны бик ярата иде инде. Монда килгәч тә аптырап иде, монда гына кечкенә генә инеш иде, нишләргә булыр икән дип. Но зур суларга бик кызыга иде. Ул вакытта, конечно, колхозны торгызуга беренче чиратта кирәк булгандыр. Ул нәрсәгә игътибар ителсә дә, но көч булмагач җитмәде, но тора бара инде, байтак еллар эшләгәннән соң, менә шушы авыл кырыенда бик зур буа ясаттырды инде, иреште, бөтен көчләрен куйды, кешеләрен дә тапты, акчасын да тапты. Аның менә шушы балачактан калган үзенең хыяллары шушында тормышка ашырды. Әйтергә кирәк, менә шушындый нәрсәләр йөздереп тә уйнарга мөмкинчелек булды. Аннан соң инде шушы колхоз көче белән шушы буага берничә көймә дә алып куйды үзе. Хәзер анда яшьләр, бала-чагалар рәхәтләнеп көймәдә йөзәләр. Балыгын алып кайтып бирде, менә Арчаның балык хуҗалыгыннан алып кайтып теге зур-зур карып балыкларын җибәрделәр, күлгә җибәрделәр, шунда балык хәзер рәхәтләнеп бу елгада без белгән вакытта, без бала чакта кечкенә генә вак кына балыклар иде, ә хәзер анда уже ничек дип әйтик, татарча әйтсәк, беләк буе балыклар йөзеп йөриләр, тоталар. Бу сезнең әтиегез романтик булган бит. Романтик, үзенә күрә романтик ул вакытта менә алар ничек шул буын кешеләре, алар шаккаттыргыч бу буын кешеләре. Алар ышанычлары зур иде менә. Киләчәк тормышның яхшы буласына, киләчәк буынның яхшырак яшәсенә, җәмгыятьнең ныгаячагына бик нык инанып, ышанып яшәделәр инде. И шул кадәр күп көчләрен бирделәр инде, алдын артын карамыйча, үлчәмичә үзләренең күпме көчләре кергәнен ышанып яшәделәр. Хорошо стоят язды. Шушы инде пенсиягә чыгарга бер-ике ел гына калган иде. Галимулла абый, мин әйтәм, икебез генә аның белән сөйләшкәли торган идек. 30 ел бригадир булып эшләдем. Шуның белән бергә ул килгәч куйган иде. Галимулла абый, мин әйтәм, бик каты эшлисез, пенсиягә чыгар вакытыгыз җитте инде. Бик каты тырышасыз, мин әйтәм, бу авыр булмас микән, мин әйтәм. Инде чыгар вакытыгыз җитте бит, әкрен генә алга да китмә, артка да калма, урта тирәдәрәк кенә тынычланып кына бар, мин әйтәм. Шулай да бара бит. Мирзахмәт миннән алай булмый. Мин алай эшли алмыйм. Хорошо стоят язды. Шушы мәһабәт мәктәп бинасы Галимулла абый истәлегенә бик әйбәт һәйкәл булып тора инде. Ул менә шушындый матур урынга төзелгән. Тирә-якта агачлар, күл менә монда. Без бу мәктәпкә 1985 елны кердек. Аңарчы безнең мәктәп әнә тегендә агач зданиеләр урнашкан иде. Агач зданиеләр утын белән җылытыла, ике смена укыйбыз, шартлар начар иде. Менә монда хәзер күчкәч, җылы, якты, газга көйләнгән мәктәп, бөтен шартлар бар. Менә Галимулла абыйны сагынып-сагынып без сөйләп торабыз инде. Моның проекты артыннан да ул күбесенчә үзе йөрде, ашыкты да аны, төзегәндә дә гел контролендә тотты. Аның мәктәпкә кермәгән көне юк диярлек инде. Күрәсең, ул бик оста педагог булгандыр, кадрларның мәктәптә хәзерләнгәнен белеп, шуның өчен күп көч куйды инде. Минем аның кайбер теге колхозда нәрәттә булганым бар. Безнең кечкенә педсоветларны хәтерләтә ул. Ул анда әйбәтләп аңлата, кирәкле эшне куша, шундый үтемле, эмоциональ тәэсир итә торган кеше иде ул. Бер көнне Галимулла төшке ашка елмаеп кайтып керде. Малайларны ал да фермага киттек, ди. Миңа анда нәрсә калган инде? Тагын яңа техника куйганнардыр, я берәр төрле чәчүлек орлык тапканнардыр дип уйлыйм. Гел яңалык ярата иде. Амаранг дигән үлән чәчтеләр. Бәрәңгенең яңа сортын чыгардылар. Нәселле сарык асрый башладылар. Бөтенесе дә уңышлы чыкты. Районда гына түгел, республикада беренче булдылар. Кышын бүләк иткән яулыгын бөркәндем дә киттек. Миңа колын күрсәтәләр. Иртән туган. Район рекордсмены булыр, Сабантуйларда бөтен бүләкләрне яулап алыр, ди. Күрәсезме, нинди озын торыклы. Аның белән бергә малайлар да куаныша, ә мин алар өчен шатланам. Дөньяда безнең шатлыкларыбыз шундый инде. Ә атларны бик ярата иде. Алар да бит кешеләр төсле, тавышсыз, нисез, бик күп эшлиләр. Мин, яшь председатель, аксакал белән сөйләшеп торам, дип бер сөйләгән иде ул. Капка янына трактор килеп туктады. Аннан бер егет төште дә алпан-тилпән атлап китте. Егет, ат җигәргә ярдәм ит әле, ди бабай. Мин корыч атларны гына йөгенли беләм, дип көлә егет. Ат җиңү картлар эше ул, ди. Яңа председатель алдында үзен күрсәтәсе, кыланасы килгәндер инде. Ә бит берчак шулай ат коткарып калды аны. Эш белән Киров өлкәсенә китә дә бу, кайтмый. Бер көн үтә, ике көн, ә ул кайтмый. Көн буранлы, нишләргә, кая барырга? Өченче көнне кичкә генә ат кайтып җитте. Сыртында өшегән Галимулла. Ирләр эш турында уйласа, хатын-кыз гаилә турында кайгырта. Галиуллиннар гаиләсендә дә шулай була. Ни өчен яңа килгән председатель гаиләсе хакында сүз чыкканда, авылдашлары аларның тыйнаклыгы, эш яратулары, игелекле булулары турында гына сөйлиләр соң? Чөнки Мәдинә апа тормыш хакыйкатен аера белә, кешеләргә тынычлык бүләк итә, үз борчуларын эчендә яшерә белә. Кеше кайгысын уртаклаша белү һәркемгә дә бирелмәгән шул. Үз кайгыңны да яшерә белү кирәк. Мәдинә апа төн ката күз йома алмаган чаклары, улларына, күршеләренә сиздерми генә күпме яшь түгүе турында сөйләргә яратмый. Куркыныч чаклар да була. Галимуллага берүзенә авылга каршы барырга, пычакка каршы торырга, янауларга түзәргә дә туры килә. Ә Мәдинәсе нәрсә белән ярдәм итә ала соң? Кәефе яхшы чакларда Галимулла өйдәгеләргә үгет-нәсыйхәт бирергә ярата. Улым, Үз өеңне бәладән сакла, читләрнекен алма, үзеңнекен югалтма, ди ул. Ә мине өй тынычлыгын саклаучы башлык итеп билгеләп куйды. Тырыштым инде. Башта ун ел өйгә акча кергәне булмады. Башкаларның ишегалдында сыер йөри, минекендә кәҗә. Шулай итеп бер көнне кичен үземнекеләрне көтеп утырган җиремнән йокымсырап киткәнмен. Көн буе йөгереп арылгандыр инде, әкрен генә күземне ачсам, өстәл янында өч ир кеше утыра. Төшемдә күрәмме соң дип уйлыйм. Тавышлары таныш, минекеләр. Улларым да инде әтиләре чаклы булганнар икән. Миңа сөенергә кирәк, ә мин түзә алмыйм, елыйм. Картаелган икән шул. Менә ни өчен Галимулла гел сәламәтлегеңне саклау турында сөйләгән икән. Менә бер табышмак әйтәм, табыгыз. Кеше янында йөри, үзе күренми, ни ул? Вакыт ул. Бу авылга әле кичә генә килеп төшкән кебек, югыйсә. Без йөргән аланнар еракта Күмелә, күмелә, күмелә. Сөйләмә, кирәкми барысы да Күңелдә, күңелдә, күңелдә. Яшьлек ул гомерендә бер генә Кемнең дә, кемнең дә, кемнең дә. Сөйләмә, кирәкми барысы да Күңелдә, күңелдә, күңелдә. Менә шулай, балалар, дуслар. Шушындый бергә җыелу туганнар арасында, туганнар белән бергә бергә, дуслар белән бергә бергә җыелып әзрәк күңел ачарга кирәк. Без авыр вакытларда шушылай итеп бергәләп җыелышып утыра торган идек, бер өстәл әйләнәсендә. Күңел ача торган идек. Авыр еллар булса да. Хәзер аңар вакыт таба алмыйлар, кирәк ул. Ял итәргә кирәк эшләгәч. Мин шундый фикердә калам. Менә сез аерылмагыз, бергә булырга кирәк. Һәрвакытны туганнар, дуслар. Бернигә карамыйча авырлыкларны бергә җиңәргә тырышырга кирәк. Без шулай яшәдек шикелле. Узган гомер уза икән шулай. Яшьлек авырлыкларын да үтә икән. Ә олаясы бар бит әле гомер булса. Алла бирсә. Олайгач башында эшләп булмый. Менә хәзер ул китте, мин калдым. Искә алу дәвам итсен иде шушылай. Балалар, дуслар, туганнар, һәркайсы. Мәңгегә килми адәм баласы, беребезгә дә мәңгегә килмәгән. Ну, үлгәннәрне һәрвакыт искә алырга кирәк. Алар бит әйләнеп кайтмыйлар инде. Аларны искә алу гына кирәк. Ул үзеңнең чәчкән икмәгең шикелле. Әрвахларны искә алсаң, икенчеләр тагы да башкаларны искә ала. Менә улым Искәндәр, сиңа дәү әтиеңнең соңгы вакытта кулында йөрткән сәгатен бүләк итәм. Сез аны саклагыз, анысы итеп. Рәхмәт, дәү әни, без моны истәлеккә сакларбыз. Илфар улым, менә сиңа дәү әтиеңнең сәгате. Син аны сакла, яме, улым? Истәлек өчен. Истәлеккә сакларбыз. Ой, рәхмәт. Зөфәр улым сиңа дәү әтиеңнең сәгате, аны кулларында йөргән, аны искә алып саклагыз, яме, үскәнем? Бик зур рәхмәт, миңа бик әйбәт саклармын. Рәхмәт. Рәхмәт. Менә шулай. Шуның белән искә алырсыз ала аны. Онытмагыз бер дә. Фамилияң ничек? Гарифуллин. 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 Утызынчы елларда туганнарның яшьлеген сугыш җәрәхәтләде. Картлыкларын исә алар хәсрәт тулы күз карашы белән каршыладылар. Ә безнең председатель Галимулла Гарифуллин бәхетле кеше иде, диләр аның авылдашлары. Безнең мәчет укырга рөхсәт ителә ди. Яңадан шуннан бирле инде. Аның намусы чиста булды. Шуңа ул халык белән уртак тел таба алды. Яшьрәк чакта ул кулында власть булуга таянып караган иде. Әмма бик тиз акыл белән эш итәргә кирәклеген аңлады. Безнең авылда шундыйрак тәртип урнашкан иде. Эшең беткәч тә атыңны туарып, кәнүшнигә илтәсең. Сбруйларны иң алып кайтасың. Яшь председательгә бу бер дә ошамады. Сбруйны да ат белән бергә калдырырга кушып карады. Әмма бу яңалык барып чыкмады. Чөнки крестьян шәхси милекче бит ул. Аңа үзенеке колхозныкыннан кадерлерәк. Галимулла властен күрсәтеп караган иде. Халык кырысланды гына. Үпкәләүләр китте, бәхәс башланды, талашуларга барып җиттеләр. Ничек итеп аңлашырга? Ничек итеп уртак нәтиҗәгә килергә? Уйлана торгач, җаен тапты председатель. Бик кызыл кеше булса да, халыкның иманын аңлый иде. Ул мәчетне торгызуда ярдәм итәргә булды. Мәчет аша авылга аңлашу да кайтты. Кешеләрнең күңеле йомшарды. Алар председатель сүзенә колак сала башладылар. Әлеге ат һәм сброй мәсьәләсе дә хәл ителде. Хәзер без тегесен дә, монысын да сүкергә яратабыз. Ә менә нишләп тормышыбыз шулай бара? Моны аңлар өчен еллар кирәк булачак. Авылның көтү йөрү өчен уңайлыклары бер дә юк. Йөрер җир юк иде малларны йөртергә. Менә Галимулла абый шушы председатель булып килгәч, әйдәгез әле диде, шушы бу көтүлек дип хисаплана, анда бер нәрсә дә үсми, тау башы ул. Шушыны ди, көтүлек ясыйк әле ди. Бер елга сабыр итәрсез ди, ничек итеп булса да ди, түзәргә кирәк була ди. Бодай чәчеп, люцерна чәчеп, бер ел уңышын алыйк та, аннан соң сезгә булыр ул көтүлеккә диде. Без аңар авыл халкы каршы килде. Безнең актыгы көтүлегебезне дә бетерәсең инде син, дим. Шулай булдымыни ул? Шулай була. Үзем дә шулай уйладым. Элек шереп дип исәпләнгән кеше һаман да шулай булып кала бирә. Элек нинди хата җибәрелсә, ул һаман кабатланып тора. Гади авыл кешесе нәрсәгә исәп тотарга тиеш соң? Үзенең акылына, тәҗрибәсенә ышанырга тиеш һәм Аллага таянырга гына кала. Алтмышынчы еллар башында Гарифуллин районның көтүлек җирләрен сөрергә дигән әмер алды. Бөтен терлекне азыксыз калдырыргамы? Каян килгән шундый мәгънәсез әмер? Ләкин күрсәтмә бирелгән һәм аны үтәргә кирәк. Күп җитәкчеләр өстәгеләр белән бәхәсләшеп тормыйча, кушканны үтәделәр дә. Галимулла исә көтүлекләрне саклап калды. Авылда председательнең эшеннән алалар икән дигән хәбәр таралды. Район түрәсе башта бик әрләште, ә киткәндә, рәхмәт әйтеп, Галимулланың кулын кысты. Икенче бер тапкырында корылык сизелгәч, арыш чәчмәскә дигән әмер алынды. Авылны ризыксыз калдыру була түгелме соң бу? Галимулла монда да күрсәтмәне үтәмәде. Аның каравы икенче көздә мул уңыш җыеп алдылар. Ә башкалар исә чәчүлек орлыкны да читтән кайтардылар. Берсендә көчле яңгырдан соң урылган ашлык шыта башлады. Нишләргә? Киңәш кирәк. Силоска салырга, диде Галимулла. Начальство рөхсәт итми. Кемнең хаклы икәнен кыш күрсәтер, диде Галимулла. Һәм терлекләр кыш буе рәхәтләнеп силос ашап чыктылар. Башкалар исә саламны да читтән сатып алдылар. Крестьян хәлен аңлый белергә, тамырны җиргә тирәнрәк җибәрергә кирәк. Беренче адымнар һәрвакыт авыр була. Язмыш алдан да, арттан да кыйный. Ә Ватан хезмәт батырлары өчен беренче медальне әзерли. Галимулла Гарифуллин колхозны аякка бастырды. Яшьлек хыяллары тормышка ашты, авыл төзекләнде, электр һәм газ керде. Авыл уртасында күл казылды. Колхозчыларны да механизатор, зоотехник, экономист дип йөртә башладылар. Әле безнең колхозга газ кереп беткәнгә менә бер-ике ел без газ ягабыз. Ә Галимулла абыйның ул вакытта без утын күмер якканда без аңар Галимулла абыйның колхозына кызыгып яши идек. Алар инде 5-6 ел бездән алда газ яга башладылар. Менә ул халык өчен, киләчәк буын өчен кайгыртып яши торган, җаны тәне белән көеп йөри торган кеше иде ул. Мин кечкенә вакытта гына Ни өчен ул бик таза кешеләрне ярата иде? Чөнки ул менә көрәш алымыннан гына карыйм инде. Кеше көрәшә бит инде. Бер-берсенә якыная. Кеше белән менә ике кеше каршыга чыгалар, алар каршы булалар бит инде. Шул вакытта көчле кеше үзенең көче белән җиңә. Ә ачык кеше, ачык кеше, көчле кеше, чын көчле рухлы кеше. Ә алдакчы кеше чалып чыгарга мөмкин, алдалап кына китәргә мөмкин. Ә мин Галимулла абыйның чын көчле, намуслы шундый кешедер дип уйлыйм. Без, яшьләр, Хезмәт Кызыл Байрагы һәм Ленин орденнары кавалеры Галимулла абый безнең белән киңәшләшсә, горурлана идек. Без беренче адымнарыбызны атлаганда, аның аталарча кайгырта белүе, киңәшләре безгә бик кирәк иде. Әгәр бик кыен хәлдә кала башласаң, Иртүк тор да, уч төбеңне кояшка таба суз, дия торган иде. Кояшның беренче нурларын үз тәнеңә сеңдер, ә җир сиңа көч бирер. Игенче шуның белән көчле дә инде. Хәзер колхозларны сугу модага кереп бара. Имеш, дәүләт үз акчасын юкка гына әрәм итә, имеш, дөньяны фермерлар гына саклап калачак. Гарифуллин колхоз белән 32 ел җитәкчелек итте. 32 ел ярлылык, Акылсызлык, мәгънәсезлек белән көрәште. Бүгенге яшьләр моңа түзә алырмы? Председатель бәхете элек әйтәләр ие, әйтеп шундый фикерләр чыга инде. Өстән кысалар, астан кысалар, ике арада пресс астыннан исән калса, председательнең бәхете шул дип. Но бүген менә ахыргы елларда ул бәхет төшенчәсе берникадәр үзгәрде. Чөнки өстән бүген кысу, ниндидер кысу дип әйтик инде, кысу юк. Кешегә үзе уйлап эшләргә мөмкинлек бирелгән. Ну, бәхет бүген менә үзең теләгән әйберне эшләп, Шуның нәтиҗәсен күрү, по-моему, иң зур бәхет шул. Бер караганда без менә майн ясыйбыз инде, сырын ясыйбыз, сөтләрен чыгарабыз. Ну, элеккеге вакытларга карап әйтсәң инде, моны кеше факторы да дип әйтеп була. Ну, әмма дә ләкин мин моны болай гына димәс идем. Менә бүген карасак, без инде капиталистик системага күчереп, вакыт дип әйтер идем. Ну, вакыт булгач инде ул төгәллек тә кирәк. Безнең инде сөтләрне вакытында аласы, эшкәртәсе, технологиядә үтәргә кирәк. Менә мин шуңа күрә санар идем, ул именно инде бүгенге көн тәртибендә хәзер безнең системада да Килеп басты шушы вакыт белән чутлашу, санау, аны бушка уздырмау. Дип әйтер идем мин. Яңадан да әле менә шушы вакыт белән беррәттән, әйтергә кирәк, пөхтәлек, матурлык, яки кешегә килгәндә аккуратность. Чөнки без инде ясыйбыз азык-төлек, ул кешенең табынына бара. Менә шуңа да күрә инде без оешманы килеп керүдән башлап, эш урыннарына хәтле тырышабыз гомумән чиста, пөхтә итәргә, чиста гына түгел, яңадан моңа матурлык та өстибез. Чәчәкләр дә кешеләр арасында яхшы мөнәсәбәтләр урнаштырырга ярдәм итә. Матурлык кешедә иҗади тойгылар уята. Матурлыкны таный белмәүчедән җимерүче көчләр калкып чыгарга мөмкин. Кешенең кем икәнен беләсең килсә, син аның тәрәзәсенә кара. Галимулла абыйның өе һәрвакыт чәчәкләргә күмелгән булыр. Тәрәзә йөзлекләре дә һаман елмаеп торыр. Аның белән бергә эшләгән яшьләр, аның укучылары бу матурлыкны киләсе буыннарга да җиткерерләр. Галимулла ага изге кешеләрдән булгандыр. Менә сез аның турында сөйләргә җыенганда, без көткән беренче яңгыр да төшкәли башлады. Чыннан да, районыбызның тарихында җуелмас эз калдырган эшләре белән үзләренә һәйкәл куйган бик матур олпат ирләребез бар. Алар турында сүз башлаганда Камил Фаяз улы Шакиров, Ясәви Гайфи улы, шулай ук Галимулла ага Гарифулловичның абыйсы Гафият ага турында бары тик җылы сүзләр белән генә сөйлисе килә. Галимулла аганы авыл халкы нык хөрмәт итә, гади халык аны зурлый, әле барып сөйләшкәндә дә искә ала. Чөнки шушы өч дистәдән артыграк еллар дәвамында эшләгәндә, бу тирәнең халкын тәрбияләү генә түгел, ә шушындагы мохитны үзгәртү өстендә дә эшләде ул. Беренчеләрдән булып монда буалар барлыкка килде. Беренчеләрдән булып урта мәктәп төзелде. Беренчеләрдән булып шушы барлык бүтән күршеләре кирәкмәгән дип саналган чарвачылык буенча да иң яңа ысулларны кертеп, табышлы гына иттереп, матур гына итеп эшләделәр. Бәрәңге буенча да меристема системасын иң беренче ул кертте. Һәм, дөресен генә әйткәндә, ул эшләгән чорларда бу төбәкнең халкы спорт белән, сәнгать белән шөгыльләнеп һәм җыелган саен без бу төбәктә җинаятьчелек юк дип сөйли торган бер тәрбияле ул як булып калды. Менә безнең як кешеләренең шушылай эшли алуы, минемчә, аларның шушы кешеләрне аңлаулары, аларның үзләренең шушы халыкның мәнфәгатьләре белән яшәүләре һәм, әлбәттә, безнең иң зур байлыгыбыз булган җирне аңлау, аңа нәрсә кирәк икәнлеген аңлау иде. Алар чын мәгънәсендә җиргә, аңа зур байлык, иң кадерле әйбер итеп карадылар. Арча районыннан хөрмәтле колхоз җитәкчесе Фәйзи ага ның әйткән сүзен хәтерлим. Колхоз җитәкчеләре, рәисләре күп инде алар. Әмма чын рәис булып җитешә торганнары аларның бары тик йөздән бишесе генә дигән иде. Менә, минемчә, без бүген искә алган, без сөйләргә җыенган кеше Галимулла ага шушы 5 процентның иң лаеклы кешесе дип беләм. Һәм мин уйлыйм инде, районыбызда хакимият, хакимият тарафыннан, шушы төбәктәге халык тарафыннан аларның истәлекләре беркайчан да онытылмас. Без аларны еллар үткән саен искә алып, хөрмәт белән искә алырбыз һәм шушындый чаралар үткәреп барырбыз дип. Эшләүдә генә түгел, мәктәптә генә түгел, әле без семья белән дә бергә аралаштык. Без аларда еш кунакта буладыр идек, алар бездә булалар иде. Менә шушы вакытта аларның семьясында да колхозчылар арасында гына түгел, семьяда да чын педагог әти икәнлеге менә шул кадәр күңелдә истә нык сакланып калган минем. Менә мин аңа караганда 10 яшькә яшерәк, менә аннан үземә остаз итеп алып, аның бөтен уңай якларын үземә кабул иттем мин. Менә бигрәк тә без аның олы ике егет үстерделәр инде, алар берсеннән берсе чибәр булган. Менә аларның туйларында бергә булырга туры килде. Туй вакытларында менә аларның егетләре әти-әниләренә карата һәм үзләренең тормыш иптәшләренә карата шундый мөгамәләләрен и аларны өстен итеп алып, мин үземнең семьяда да, үземнең егетләрдә дә менә шушындый ук рухта тәрбияләүне бурыч итеп куйдым. Әй, Сәрдекбаш чишмәләре! Авылымның тау битеннән чишмә чыга җырлый-җырлый. Сабый чаклар шунда үтте, шул җырларны тыңлый-тыңлый. Күңелемне моңландыра, әй, Сәрдекбаш чишмәләре! Моңыгызны үзем белән бергә алып китәм әле. Бу шигырьне Галимулла абый укыган иде һәм бик ошаткан иде. Күрәсең, Сәрдекбаш чишмәләре аның да күңеленә якын булгандыр. Безнең иң зур югалту совет системасында и хәзердәге кешене югалту, кешелекне югалту дип. Без чыннан да кешеләрне югалттык. Монысы иң хәтәре. Кая карасаң, сугыш, эчү, үтереш, кеше талау. Зина һәм башка нинди генә әшәкелек бар, барысы да бар безнең халыкта хәзер. И боларны, дөресен әйткәндә, властьлар да артык чарасын күрмиләр, даже әйтер идем, может, карамыйлар, игътибар итмиләр. Ә дин бит кешене тыеп килгән бөтен нәрсәне. Кешенең иманы булган, кая барасын белгән. Ә хәзер беркемдә дә иман юк. Ул иртәгә нәрсә буласын белми. Бүген яшәсә Алла, шул җиткән. Ничек яшәсә дә, только бүген генә яшәсә. Шулай булгач, дин ул хәзерге заманда бик зур көч. Әгәр дә моннан дөрес файдалансаң, ул безнең халык өчен бик зур илһам чыганагы булыр. Миңа Галимулла абый Гарифуллин яшәгән Уразай авылыннан көзен узып китәргә туры килде. Авылдашларның безнең председатель бәхетле кеше диюләренә дә шунда ышандым. Үз халкыннан аерылып яшәсә, кеше бәхетле була алмый. Гарифуллин халык председателе иде. Мин барган көнне аның авылдашлары үзләренең элеккеге рәисләре истәлегенә зур бәйрәм оештырганнар иде. Тирә-яктан кунаклар һәм батырлар җыелганнар. Авылдашлары Галимулла абзыйның көчле, сәламәт, яхшы күңелле кешеләрне яратуын һәм намуслы хезмәт белән яшәргә өйрәтүен яхшы хәтерлиләр. Галимулла абый алмагачларның ап-ак чәчәктә вакытын һәм язгы җир җылысын ярата иде. Бәлки, авыл кешесенең тормышка, яшәешкә мәхәббәте шулдыр. Димәк, Галимулла абый Гарифуллинның изге гамәлләре авылдашларының бүген башкарган эшләрендә дәвам итә. Каримулла абыйның аның менә монда хезмәтләре бик күп калды бу хуҗалыкта. Эшләгән эшләре, тәрбияләгән кешеләре, тормышлары бозылган кешеләрнең тормышында килә килгән кеше ул вакытында. Аннан соң менә җитәкче кешенең хезмәте читтән ничек тора аның, аны кеше аңлап та бетерми. Менә мин үземнең тормышның шул эшләре нәкъ чыкты инде Галимулла шикелле. Ул да башлаган иң авыр хуҗалыкны аякка бастырган. Менә миңа да районның иң артта калган хуҗалыгында 10 ел эшләдем приказы булып инде. Аның авырлыгын мин танып, аңлап белдем. Шуннан соң инде иң авыр заводта артта калган эшләргә туры килде. Шулай булгач, Галимулла абыйның ничек итеп монда көчен түккән, күпме аның көчен кергән, мин аны чын ихлас күңелдән бәһали беләм. Мин аның хезмәтен хөрмәт иттем һәрвакытта да. Мин хөрмәт иттем семьясын, балаларын. Бу Гарифуллиннар икесе дә ген алар чын кешеләр иде. Үзләренең бөтен тормышларын, бөтен сәламәтлекләрен шуңа бирделәр. Ну, әйтәм, кызганычка каршы иртәрәк киттеләр. Менә мин тагы бер фикер әйтәсе килә. Менә шундый яхшы кешеләрне алга таба онытмасыннар иде. Район күләмендә дә, республика күләмендә дә. Тагы бер кат әйтәм, андый кешеләр сирәк. Менә бу бүгенге мондый шушындый чара үткәрелә торган, бу бик матур башлангыч. Алга таба да Мин уйлыйм инде, моны район җитәкчеләре дә һәм республика җитәкчеләре дә хуплап алырлар һәм һәр яклап ярдәм итәрләр. 30-32 ел председатель булып эшләү дәверендә Галимулла нәрсә кичергән? Аның да бит хәзерге кайбер җитәкчеләр шикелле икешәр машинасы булмаган. Безгә яшьләргә тәрбияләгән вакытта менә шушы мисалда тәрбияләргә кирәк. Менә 30 ел эчендә аның абыйсы Гафият ничек күтәргән колхозны? Легковойга утырып түгел, җәяү йөреп, арык атка утырып күтәргән. Галимулла шулай итеп күтәргән. Алар частный кешенең өендә квартирада торалар. Нинди аңар сыер, нинди аңар сарык, нинди аңар сыер, нинди аңар ит. Шулай бит? Сигез ел тордык квартирада. Вот, менә ничек ул. Аның иң беренче ярдәмчесе аның семьясы, аның хатыны. Вот. Ул нәрсә булса да, шунда кайтып җыгыла ул. Аңар ял итәргә кирәк, аңар рухи ял кирәк, аңар тәрбия кирәк. Ул үлми торган кеше, үлми торган кеше. Кешенең мәетен илтеп куеп кына ул әле үлде дигән сүз түгел. Бушап калган бакчада мин өлкән яшьтәге Мәдинә апаны очраттым. Очраклы хәл дисезме? Бәлки шулайдыр. Мәдинә апа, сезнең кафнә я гаен сад дигән сүзләрегез нәрсәне аңлата ул? Дога ул, улым. Изге эшләргә фатыйха бирү ул. Аерылганда мин дә кафнә я гаен сад дип кабатладым.